Мин тапшыруы ул үзләрен югалткан, таба алмаган имиджларын үзгәртергә теләгән кешеләр өчен телевизионның үзгәрү мәйданы. Бирегә һәркем үзенең тормыш тарихы, язмышы, теләкләре белән килә. Нәкъ 1 ел әле март башында Мин тапшыруның беренче чыгарылышы дөнья күрде. Безгә килгән иң беренче героиняның исеме Альмира иде. Тапшыру озак 15 сәгать төшерелүе һәм Альмираның шәшен кискәндә үксеп елавы белән истә калды. Истә калган кардинал рәвештә үзгәргән героинялар, геройлар күп булды. Ләкин яңа гасыр телеканалы студиясында барысында җыеп бетереп булмый. Шуңа без кайберәүләрен генә дәштек. Һәм аларның тормышлары проекттан соң үзгәргәнме, юкмы, алар нинди тойгылар кичергәннәр, бүген барысында сорашырбыз. Исәнмесез? Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Барыгызны да күрергә бик шатмын. Мин әлбәттә мөмкинлегем булса, әгәр дә бу студия тагын 5 тапкырга зуррак булган булса, без монда бер 30-40 героебызны чакырдык. Чөнки алар һәрберсе кайсыр моментлары белән истә калды. Ләкин шәхсән минем өчен иң истә калган героиня ул Алсу. Белмим, минем күңелемә ничектер киреп калды. Бәлки хәзрәт белән бергә бәйле булгангадыр әлеге тапшыру. Алсу шунда ачылып сөйләде барысында, менә, күңелендә булганын, Гөлназ менә шулай дип сөйләде, һәм аның тормышын мин ничектер үзем эчемнән уздырдым. Мин күп уйлап йөрдем бу турыда, ничек үзгәртергә була икән, нәрсә икән дип менә бу турыда. Шуңа күрә бик истә калды минем сезнең чыгарылышыгыз. Беренче вакытта иремне дә күнгәч, мин бөтенләй яшәү турында оныттым мин. Минем яшьсезләрем дә килмәде, мин бөтенләй бала турында оныттым. Мин тапшыруына килгәч, мин үземнең эштәге сиремне сөйләдем, эштәге кичерешләремне сөйләдем. И миңа ничектер җиңелрәк тә булып китте үземне тою. Әле Гомәр хәзрәт белән дә сөйләштек бит. Ул да миңа тормыш бара дип әйтте, яшәргә кирәк диде. Нинди авырлыклар булса да, минем янымда әнием бар, минем улым бар. Алар минем тормышның терәкләре, шуңа күрә инде алдагы тормышка ачык чырай белән елмаеп барырга кирәкне аңладым. Алсу бүген безнең теге коңгыр төскә кергән. Бездән ул блондинка булып имеш, шундый саргылт төстә. Күпме тырыштыңсың, ничә сәгать? Бер 5-6 сәгать. 5-6 сәгать. Безнең ул иң узак эшләребезнең берсе иде буга, Теге 12-дә генә. Ярый әле без ул вакытта теге студиядан бик ерак җиргә китеп йөрмәдек, шунда гына киенә идек. Әгәр дә инде без башка җиргә кибетләргә күчсәк, безне мөгаен кертмәгән дә булырлар иде. Бүген ул очракта, мин чын дөресен әйтәм, ул төс минем үземә чын мәгънәсендә бик ошап бетмәгән иде. Менә хәзер Менә мин теге белгеч буларак, мин аны инде андый төскә буядым. Ул бу бит инде шоу, шуңа күрә теге кызык булсын, әзрәк скандальныйрак булсын, шулай дип буядык инде без аны. Шәхсән минем үземә теге Алсу ошап бетмәгән иде ул очракта. Ләкин менә бөтен теге күзәтүчеләр, миңа килүче клиентлар анда, язучыларның бөтенесенә ошады. Бөтенесе бу Алсумы, бу бит икесе ике кеше. Сез алыштырып куйгансыз, бу дөрес түгел, ялган дигән фикерләр яңгырады. Бүген дә менә бу төсегез дә миңа бик ошый. Әзрәк теге сез кабартып кына җибәргәнсез. Хәзерге көндә теге артык объемный күтәрелеп торган чәчләр модада түгел. Шуңа күрә сез шулай бәреп аталып бөтен кешене. Шуңа күрә юк. Шуңа күрә сез теге вакытыгызны аңа әрәм итмәгез дип әйтүем. Шуңа табигый. Чынлап та безнең өчен күрсәткеч ул язулар да, чөнки мин хәтта үземнең Instagram социаль челтәремә куям фотоны, менә мәсәлән сезне, Валентина мин куйдым, нинди булып килде, нинди булып китте дип, һәм китте анда комментарийлар китте. Юлякшин дип әме? Юлякшин дип тә яздылар. Карап карыйк әле нинди комментарийлар яздылар. Субханаллах, бигрәк матур, гүзәл, яшәргән. Очень красивые становятся после вашей передачи. Нинди Элвин Грей ясадыгыз бу ападан? Бүтән кешенең дә яшәрәсе, бераз булса да үзгәрәсе килә инде. Ләкин вакыт үзенекен ала. Гөлназ, молодец, булдырасың. Ну вообще, булган бу. Бигрәк стильное, модное, классное преображение. Шәп! Бәттәш була хәзер. Бер-ике-өч, менә ул. Уля! Ну, кызлар. Ну, Мин ул күзгә ачылгач,
Өзім де шақаттым, меңа ошаған кіші түгіл еді. Нешіктір битлерімні шылай сыйпап ала башладым. Бұрным қызара башлады. Аннан соң әйбетлеп қарағаш, көзлерімні ашып, өзіме ашады. Қазіргі күнге қадар бірде өкінмеймін. Болды. Тапшырудан соң үйге қайттым. Үйге қайтып барғанда ойында қызым мені тұтып қарай. Әне сенмісің бо дейінді. Мен қызым. Ерім ұйқылы еді. Аны ұятып, меңа қара әлі дейді. Меңа қарады да аңыламай тұрайынды, яңадан көзін ашып қарай, әйбет болған бұл дейді. Шымнан соң шолай безәнулеріні, шешлерінің еумешағына почти отырып тұрып таңын аттырды. 6-тыларға 15 минутта ішке барам енді, ішке келдім. Келділер ішке енді, танымадылар. Аптырадылар енді өзгер ішке. Келіп ішік қырыларынан қарай башладылар, бір-бірсінен ешітіп. Аннан соң бір шыла башлағанын сезділер ақырсы енді келіп мақтадылар. Қазіргі күнде мақтау сөздері сізге барыңызға да рахмет. Иратларда иқтибар зор. Қазіргі күнге қадар сен өзгергенсің екен дейлер. Диләр, сен кімнің шығарылышы есте қалдың? Миңа бигрәкте Айгөл белән Миңсапаны кадәр уйлыйм. Миңсапа шундый бөтен кешегә үрнәк, чөнки ул шул яшендә шундый энергичный, ул Мин инде 107 яшьмә хатны көтмим. 90-га келем. Безнең тапшыру. Әйе. Бисмилlah. Миңсапа, әйтегез сізгізме. Помада бір қашанда жақмадым. Бәлки қазір уақыты жеткенде помада сүртіп берген. Қазір енді қоя. Театрларға, музейға. Театрға да өзімнігіне жібермейлер, концертқа да өзімнігіне жібермейлер. Что, менің қызым міне бұлай ғана деп тұра. Қайғырта сізні бек қата, еқ барып жүрек көрмәсін, ауыр бұла көрмәсін деп әлі яры біздің тапшыруға жіберген. Ondan sırap durmadım şol. Yüreğiniz bir Kilesim geldi indi. 80 yaşımdan indi bularman iken deyip oyladım. Özgerir mi iken, şol kiliş kalır mı iken deyip. Özgermendim indi. Şol kiliş kaldım. Noeli 80 dolduğuna bit. Jubileyimini Allah'a şükür bir gaybetkine ötkerdik. Siz gelirsiz deyip oylamağanıyım da. Niçin benim kolumda şeşeklersin? Min tapşırı operatorlar, min gülden seferimine şeşekler tutup, men Nisa hanımını 80 yaşlık jubileyi bile kutlarga deyip geldik. Eydegiz, kiremiz hem tebrikleyimiz. Bayram günü 80 yaş. Programdan sonra big mutlandı. Bize ne başladı? Красная помада у нас в прихожей. Они bu koyan kildiğinde diyenim. Niginde юбилейге bize ne baramında deyip şunu deyip bana aytıp kaldı. Big zor rahmet üzgüzge. Программа вы супер. Hatırlıyorsunuz mu sizin kiyindirgende, tapşırı ahırında aytkendik, biz әлі sizin tuğan gününüz bile kelip kutlayacağız deyip. Hatırlamışsınız mı? Başımda kalgan olsanızı, ben ikinci türlürek itip kelgen bularım sizin. Şulay mı? Как же. Manda ikinci türlü tuğan bulgan bular. Bugün benim günüm, tüngü saat 2'de uyanıp gittim. Bana bir 80. Как будто men bala. Kimdir uyattı beni? Zvanok bir uyattı. Jigirip durdum da, bulaytam qarayım, utlar jandırdım. Kırıp yattım indi kireden. Sizni Xudoy uyatqan endi. To'g'ri 80 yosh to'ldi deb. Farishtalar. Men как будто ikinci türlüge aylanganman. Shunday bo'lib uyandim. Usal, o'z ishingga beklangan yosh qiz bo'lgancha, yoltirab turgan, allaqo'yan ko'rinib turgan yaxshi ko'ngilli abi bo'lib ko'pga yaxshiroq degan so'zni eshitdim. Durust bitimi? Bütün Qozonga selam, bütün avulga, meni bilgan kishilarga hammasine de bir tur selam. Mana bizning geroinyalarimiz Nisa Gataulni 80 yoshlik tug'an kuni bilan qutlab qaytdik.
Айгөл ул шундый куркак иде. Иң беренче килгәндә шундый куян сыман калтырап тора иде ул. Аның күзләрен күтәреп карарга да курка иде ул кешеләргә. Һәм анарга кызыл помада күрсәткәч, ул төстән ул бөтенләй калтырап төште, агарды. Ләкин ул шуның кадәр анарга килешә һәм мин аны бүген күргәч, кызыл помадан шундый горурландым, үземне эшем булдырдым дип. Айгөлгә дөресен әйткәндә, менә аны килде бит инде ул булайтырып кенә килде, шулай ук ачылып сөйләде, үзенең бөтен тарихын, минем күзләремә яшьләр килде. Хәтерлисезме ул чыгарылышны, әйме? Ләкин Айгөлне шулай эшләп куйгач, ул аңа килешәдер, супер булды, әйме? Но минем эштә шундый курку уянды. Мен булай эшләдек инде без моны, әйме? Хәзер бу образ белән яшәргә кирәк. Ничек яшәр ул бу образ белән? Аның эштәге халәте тышына туры килми кебегрәк әйбер барлыкка килде минем башымда. Шуңа күрә мин күпмедер вакыт үткәннән соң Зиләдән сорадым. Зилә ничек икән, белмисеңме анда дип. Мин ничек сөйләшеп киттек тә. Зилә әйтә: аңа бит бөтенләй ошамаган минем. Тынымны да ала алмыйм, аны башта ошамаган. Аннары ул ияләшкән дип сөйләгән. Ох, диде. Айгөл, дидем, менә чынлап та шәш һәм помада гына, кызыл помада кешенең тормышын ничек үзгәртә ала икән бит. Күзгенне ачкач, миңа шок булды инде. Шындырысын әйткәндә, мин үземә бөтенләй ошамадым. 1, 2, 3. Мин үземне танымыйм да. Юк, шынлап танымыйм, юк. Аннан кайткач елый-елый бөтен макияжны юып аттым, чәчләрне яңадан юып аттым, үзем җылыйм да җылыйм. Нишләтеп бетерделәр инде булар мине дип. Аннан соң эшкә баргач, бөтен кеше танымый, кире әйләнеп кабинетка килеп керәләр. Бөтенесе үзгәргәнсез, нык матур булган, ярый әле анда баргансыз, ярый кистергәнсез дип мине бер ай буе бөтен кеше сөйли башлагач, мин ахыр чиктә ышандым инде матур икәнне. Аннан соң үземә дә эши башладым. Даже бик кырыс күренгән поликлиника заведующийлары бөтенесе җылмаеп, матур итеп, шундый матур булган, үзгәргәнсез дип эштәге инде урысча сөйләшкән кешеләр дә бөтенесе дә караганнар. Минем бөтен коллегалар карап чыккан инде, урысча татарча аңламаган кешеләр дә бөтенесе дә караган инде. Герой булдым инде мин анда. Минем белән эндәшмичә, исәнләшмичә йөргән коллегалар да исәнләшә башлады. Бик ошады инде. Аннан соң кире чәчне яңадан үсә башлагач, кире шундыйга кистердем. Макияжын да поддерживать итәргә тырыштым инде. Беләсезме, нәрсә шатландыра? Безнең тапшыру иң башта менә уйлап чыгарганда, Диләрә белән киңәшләшкәндә бу тапшыру турында без хатын-кызларның гына күз алдына китердек, әйме? Ир-атлардан гомумән уйламадык. Уйламадык, аннан соң нишләп әле без ир-атларны үзгәртә алмыйбыз? Ир-атларда дөресен әйткәндә, бездә, гомумән Россиядә ир-атлар яхшы итеп киенә белми. Ничек кенә әйтсәк тә, бер 30%, әйме? Калганы әнә җиңел булсын, тиз булсын, уңайлы булсын, ләкин уңайлы һәм матур итеп киенеп була. Һәм без моны геройларыбыз аша күрсәтергә тырыштык. Менә ачык мисал ул Илнар. Илнарны көчләп алып килделәр, сөйләсәң, көчләп, алдалап алып килделәр. Хатыны алдалап алып килде. Аның турында менә минем клиентлар арасында кемдер әйтте, менә бу ир кеше ди кайткач хатынына кирәген бирә инде. Монда гына сабыр итеп утыра ди, кайткач бирә кирәген ди. Өйрәтмә, бар. Кайткач син белән кайткач сөйләшәсең. Мин программага минем иптәшем Рушаня алдалап алып килде. Малайның улымның ислам улымның чәчен алдырга дип. Аннан соң кафеларга кербез. Шулай дип алдалап алып керде дә, без килеп кердек. Килеп керү белән Гөлназ Сафарова басып тора. Иш камерамга карап тора. Илла, үзгәртәбезме имиджын? Үзгәртәсе түгел. Үзе качты уже. Менә шулай алып килде качты. Юк, без беләсезме, имиджны бераз гына үзгәртүчеләр. Мин башта куркуда калдым, борылып чыгып китмәкче. Аннан инде мәтәм килгәч, каласы була дидем инде. Кереп утырдык, сөйләштек, чәч кистереп, сакалларны ясап, күзгене ачып бергәннәр, мин үземне танымадым. Кем соң бу? Алла. Илнар. Линиза мине киендергәч, мин үзем шок каттым. Анда стильный киемнәрдә килешә икән. Шуннан ул образ ошады.
Іштен мені малайлар шақатты ондай прическалар білен келгенш. Әтияни телевизордан көрсеткенше білмеді бір кімді. Туғанар да білмеді. Шул передачаны қарай башағаш, бүтінсіз звонить башады. Мақтадылар, бик матур шыққан дейділер. Рушанияға иптәшіме бик көп сұраулар кетті. Қорқмайсың ба деп. Алып кетмәсәрме мужигіңді деп. Сен Илнар мısın? Юг Леонардо Ди Каприо. Мен көпшілік битлер білен іш итәм инде. Маскалар, битлеклер, инъекциялар, шундай процедуралар ясым. Менің көңіліме алсу кіріп қалды. Чөнки бу иң беренче минем героиням иде тапшыруда. Шуның өчендәдер һәм бик шундай күңелемә кирәк. Исендә менә эшләдең син аңа? Әйе, без аларга альгинат битлеге ясадык. Гүлнас, миңа калса, менә Айнаның кулы шуның кадәр теге тылсымлы, серле. Алсу безгә килгәндә бит бөтенләй икенче кеше иде. Хәзер бүген танып булмаслык шундый. Альгинат маска гына монда. Беләсеңме, бөтен теге клиентларыма күрсәтәм бит инде Алсуны үзгәрешкә кадәр һәм үзгәргәннән соң. Теге үзгәргәнгә кадәр бөтен сәйтәмә 50 яшь диләр. Беләсезме? Аннары теге үзгәргәннән соң, юк инде бу икесе кеше диләр. Менә бүген инде сез чын мәгънәсендә сезгә теге 35 яшь. Алсу бик нык үзгәрде инде ул. Бик матур, бик шәп. Чынлап та менә Айныга килгәндә без косметологик процедураларда үткәрәбез һәм менә кайбер героиняларыбызга кирәк дип тапкан героиняларыбызга шушы косметолог консультация үткәргәннән соң хәтта битне тарттыра торган, җирчекләрне бетерә торган уколлар да ясыйбыз. Менә мәсәлән героинебез Азнакайдан Гөлназ килгән иде, без аны инде бүгенге тапшырыга чакырып тормадык. Чөнки аралар ерак. Ләкин менә анда ул нинди булып килде, аның менә бу җирчекләре. Һәм күрдегезме, без аның җирчекләрен бетереп ничек кайтарып җибәрдек. Гомумән җир белән күк арасы булды. Benim җирчегемне алмадың шул. Айна, белмим. Сез әмишне киләсез бит, мине сапа. Biz alabatабыз. Ayna Икенче тапкыр, икенче юлы. Альгинат маскасына сылып, Может, мен 85 яшыма хатны бетерү минем. Может, анда. Кире процесс китәде бит, ул яңа чәчләр чыга башлый, тешләр, битләр тартыла башлый. Телеэкраннарда 30 минут бара торган тапшыру 12 сәгать төшерелә. Шуңа кадрга керми калган моментларда бик күп кала безнең. Кашның беренче этабын бетердек. Артык тик эттем. Ой, все. Мине дә килдердек. Мине килдерәм шулай. Ой, монда инде безнең порошок бераз кабарган. Моны Сез әле бик узак, бәхетле, матур тормышта яшәргә тиешсез. Рәхмәт, аягың үләхә. Процедура тамам. Сейчас еще раз. Процедура тамамланды җибәрәм. Нет, еще раз. Энҗе, мин сезгә, уф, Гөлназ, хош. Извините, пожалуйста. Мин блондинка булып киткәнем тапшырудан. Бер кеше дә әйтмәде миңа килешми дип. Бөтенесе дә матур диде, килешә. Хәтта вакыт узгач та инде Алсу, әйдә син тагын ак төскә кер дип әйтүчеләр булды. Но миңа ак чәчне тоту ул бик авыррак сыман тоелды. Аның артыннан бик каты карарга кирәк. Һәм мин инде уйлыйм инде бер вакыт узгач шул төскә может кермен дә әле. Тапшырдан соң өйгә кайткач, үземә ләнчик теге ияләшмәгәнгәме, ләнчик читенсенеп карадым. Шуннан соң инде ияләшеп, вакыт белән ияләшеп киттем үземә. И икенче көнне инде миңа төрле төбәктән шалтырату булды. Ул минем белән бергә укыган кызлар, малайлар, туганнар. Булды бер момент, миңа ВКонтакте бер яшь кеше язды. Алсу, сезнең белән танышырга буламы икән дип. Мин дә сезне передачадан карадым диде. Сезнең турында сез миңа кызык булдыгыз диде. Сез телефон номерыңызны бирә алмыйсызмы икән дип язды инде. Но мин ләнчик пока не рискнула урышать мышлить.
Ең есте қалғаны шашны қып-қысқа етіп кесу білән қып-қызыл помада еді. Ең есте қалғаны шул болды. Һәм ул менің характерімді бик каты үзгәртте инде. Куркыбрак йөридер идем мин. Мин бер куркусыз мин кыю дип әйтә алам хәзер. Ленизаның берген кеңешләрен әле дә үтәргә тырышам. Но Лениза миңа ачыграк тондағы, розовыйрак, ачыграк тондағы киемнәр килешә дип әйтте инде. Әмма ләкин үземнең классика карадан әле чыга алмыйм. Менә бүгенге күлмәгемдә кара күлмәктән алып кидем. Но Ленизаның киңәшен бүгенге көндә тотарга тырышам. Гардеробымда ачык төсләр барлыкка килде. Розовый шалбар алып кидем. Тагын ачык төстәге блузкалар киям инде хәзер тырышам. Менә үзегездә күрәсез, минем сакал ясалган, прическа үзгәргән, челка юк. Миңа бик килешә, үземә ошый. Мин үземнең мастерларга әйтәм. Шулай миңа кирәк. Мин килеп кергәч әле каян челка дип сорадылар, булай сиңа шуда килешә икән. Аннан гел шулай минемчә эшли башладылар. Передачадан соң инде мин үземә икенче караш булды. Аңладым үземне яратырга кирәк икәнлегемне. Иң беренче үземне яратсам, мине бөтен кеше дә яратыр дип уйладым. И менә хәзер инде социаль челтәрләрдә, Instagramда карыйм, Илназның киңәшләрен тыңлыйм, сезнең киңәшләрегезне тыңлыйм, Ленизаның нинди кая акция барганнарны, киемнәрне киеп карыйм, килешә микән ул миңа, юк микән. Аннары Айнаның киңәшләрен гел тыңлап барам. И үземә ниндидер урысча әйтмешли выводлар ясыйм. Зиләгә һаман да йөрим, Зилә шәшемне матур итеп кисә. Диләрәне, Гөлназның, Илназның Instagramын гел карап барам инде. Бөтен маскаларны, бөтен помадаларны шуларның Instagramнарынан карап алырга тырышам. Хәзер маскалар да ясый башладым. Киенәсе килә башлады. Аннан соң элек мин куркыбрак йөридем, берәр җиргә барырга, берәр нәрсә сорарга, берәр кешедән. Хәзер инде аякны тибеп ишекне ачасы килә башлады. Тезе тишекле джинсларда алып җибәрдем мин. Бу тапшыруга килергәме, юкмы дип уйга калган ханымнарга, не только ханымнарга, хәзер карап барабыз инде, иратлар да килә. Андай каршылык булырга тиеш тә түгел дип уйлыйм. Чөнки бу тапшыруга килеп, кеше үзен яңадан туган шикелле хис итә. Яңадан үзен ниндидер параметрларда ача. Вот каршы килмәгез үзегезгә, үзегезне, йөрәгегезне тыңлагыз, тапшыруга килегез. Иратлар куркмагыз, мин тапшыруына килегез. Мин дә килмәсмен дип уйлаганым, менә бит. Үзгәрдем. Профессионаллар командасыннан курыкмаска киңәш итәр идем. Мин бу образны үзем мәңге тудыра алмас идем. Шәшне булай иттереп кисергә, гомергә дә уйлап чыгара алмас идем, кызыл помаданы да сөртергә уйлап чыгара алмас идем. Үзең үзеңне икенче төрле карыйсың икән, ә профессионаллар сине гел икенче яктан күрәләр. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Бөтен тормышым үзгәрде дияргә була. Безнең максатыбыз сезгә ярдәм итү, үзегезне һәм тормышыгызны бүтән яктан күрсәтү. Көн саен мин адресына дистәләгән хатлар килә. Кемдер үзе үзгәрергә тели. Хатынын, кызын, ирен, улын тапшыруга җибәрергә теләгәннәр дә күп. Чөнки һәркем матур һәм бәхетле булырга хокуклы. Күп очракта барысы да үзебездән генә тора. Мин тапшыруның авторы, режиссеры һәм алып баручысы Татарстанның атказанган артисты һәрвакыт ачык һәм елмаючан ярдәм кулын сузарга әзер Гөлназ Сәфәрова. Гөлназ Сәфәрова һәм шын профессионаллар командасы сезне көтеп кала. Тапшыруда һәр теләгән кеше катнаша ала. Хатларыгызны түбәндәге адреска юллый аласыз. Үзегез турында тулы итеп язып, фотогызны беркетергә дә онытмагыз. Бер адым, бары бер адым сезнең тормышыгызны кардинал рәвештә икенче якка борып җибәрергә мөмкин. Шул адымны Гөлназ Сәфәрованың мин тапшыруы белән ясагыз. Мин. Мин тапшыруына килегез. Мин. Дуслар, менә шулай итеп без бүгенге тапшыруыбызга нокта куябыз. Иң истә калган моментларны, иң күңелгә кереп калган моментларны без бүген күрсәтергә тырыштык. Һәм үзебезнең героиняларыбызның, геройларыбызның бер өлешен бүген студиягә чакырдык. Мин Гөлназ Сәфәрова һәм шул профессионаллар командасы сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз һәм мин тапшыруына килергә курыкмагыз. Хатын, кызлар, иратлар, сезгә мөрәҗәгать итәбез. Исән сау булыгыз. Рәхмәт дуслар, рәхмәт.